Татарстан диния нәзәрәтендә озак еллар бер-берсенә терәк булып яшәгән һәм күп балалы гаиләләр катнашында тантаналы чара узды. Бәхетле гаиләләр белән хәбәрчебез Мөршидә Җиһан аралашып кайтты. Әйе, тату гаилә, бәхетле гаилә дип юкка гына әйтмиләр. Бер-берен хөрмәт итеп, кадерен белеп яшәгән чакта гына гаилә тату һәм бөтен була. Татарстанның мөслимәләр берлеге бәхетле гаиләләр исемлеген барлады. Аларның үрнәген күрсәтәсе килә. Аларның үрнәгендә яшь буын яшәргә өйрәнсен өчен менә шушы уй фикерне җиткерәсебез килә. Шулай ук мөселман гаиләләрендә күп балалы гаиләләр бар. Менә күп балалык ул Аллаһ Субхана ва Тәала тарафыннан зур бәхет. Үз чыгышын Татарстан мөфтие Камил хәзрәт Сәмигуллинның сәламләрен җиткереп башлаган Илфар хәзрәт мәҗлес түрендәге кунакларга гаилә кыйммәтләренең асылын чагылдырган үгет нәсихәтләрен сөйләде. Хәзерге тотыксыз вазгыятьтә яшәгәндә гаилә институты бик әһәмияткә ия. Чөнки үзегез күреп торасыз, бар шундый илләр шушы гаилә мөнәсәбәтләрен, гаилә институтын юкка чыгарга маташалар, омтылалар. Әмма бөек Раббыбыз Аллаһ Тәала Куръан-ы Кәримдә әйтте: "Без ир белән хатын юктан бар кылдык, куышып, кавышып яшәсеннәр өчен, бер-берсендә тынычлык табып, Аллаһ ризалыгы өчен сөешеп, бер-берсен хөрмәт итеп яшәсеннәр өчен" дип бөек Раббыбыз Аллаһ Тәала үзе әйткән. Шуңа күрә хәзерге бүгенге көндә узган шушы күркәм чара ул безне алмаштыручы киләсе буынга әлбәттә зур гыйбрәт һәм дәрес булып тора. Һәм менә мондый чаралар әлбәттә күбрәк булса иде безнең тормышыбызда. Гаилә ныклыгына бары тик ярату, җаваплылык һәм зур сабырлык аша гына ирешелә дип уртаклашты 50 елдан артык бергә яшәүче парлар. Гаилә төзүгә инелеп, иреннең бурычын үтәргә булышырга кирәк. Бар нәрсә дә бит гаиләдән башлана. Юкка гына безнең халык ясында ни күрсә очканда шул булыр дип әйтмәгән. Müslümanlar uyuşması big aktif işli, bütün Rusya'nın bütün tübeklerinde de Müslümanlar uyuşmasının aktif liderleri var. Onlar mene bizim bitinde Tatar halkının iki kanatı var. Birisi tuğan tel, Tatar tili, birisi anın din. Бәхетле гаилә чарасына килгәндә үк 50 ел бергә яшәүче гаиләләрне уйлап бик гаҗәпләндем. Баксаң, үземнең дә гаилә корып яшәвемә 46 ел икән дип уртаклашты Зилә Валиева. Ел азагындамы, ел үткәчме, без инде шушы бәхетле гаиләләр мисалларын ниндидер бәхетле гаилә китабына да булдырып чыгарырга тиешбез. Бәлки ул интернет форматында булыр. Ләкин мин уйлыйм, алар бик зур тәҗрибә шундый орлыклары. Бәхетле гаиләләрне котлау тантанасында катнашкан Иран Республикасының Казандагы генераль консулының хәләл җифете исламда гаилә кыйммәтләренең әһәмиятен искәртте. Пәйгамбәребез Мөхәммәд галәйһиссәлам әйтте: "Сезнең арагызда иң яхшысы шул, кем иренә һәм үз гаиләсенә карата иң яхшы мөгамәләдә." Рухия һәм Нури Әхмәт Биктаһировларның гаилә стажы 52 ел. Мен үземнең тормыш иптәшемә бик канәгать. Ул мине дингә бастырды. Аның аркасында мин хәзер намазлы, Аллаһка шөкер. Гаилә булгачтан, бергә торгачтан ир белән хатын бит инде ул ике гаиләдә үскән кешеләр бер-беренә ияләшергә дә кирәк. Ул үз сүзен әйтәсе килә, син үзеңнекен әйтәсе килә. Шулай булганда да менә әбиемнең сүзләре исемдә: "Иелгән башны кылыч кисмәс" дигән. Ул шушы сүзләр һаман да минем колагымда яңгырап торгандыр инде. Шуңа күрә һәр вакытта да ничек кенә булса да аны сабырлык белән ярар узар дип уздырып җибәрергә тырышадыр инде. Татарстанда яшәүче бәхетле гаиләләр әлеге чарада катнашучылар белән генә чикләнми билгеле. Гомумән һәр кемгә, һәр гаиләгә бәхетле булып яшәргә язсын. Мөршидә Җиһан, Владимир Юрков, Татарстан яңалыклары.